Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Бүгенге көндә районда 20дән артык милләт вәкиле яши. Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөселман районда вәкиллеге ачылыш. Ул безнең районыбызда яшәүче милләтләрнең үсеше өчен хезмәт итә. Bu үсеш milli йолаларны үстерү, мәдәниятне үстерү, телне саклау, гореф-гадәтләрен, традицияләрен дәвам итү, аларны яшь буынга бирү. Менә бүген шундый күркәм чара, һәм шушы чара нәтиҗәсендә без күрәбез, халыклар үзләренең милләтләренә битараф түгел. Кеше үзенең телен, үз халкының традицияларын кадерләп, барлап яшәгәндә генә милләт буларак сакланып кала ала. Җирлегебездә керәшен булсынмы ул Азәрбайҗанмы, Әрмәнме, һәркем үз динен, үз телен, үзенең гореф-гадәтен күз карасыдай саклап яши. Дуслык күпере киләчәктә дә өзелмәсен иде. Мөселманбездә халыклар бердәм һәм тату яшиләр. Менә шушы халыклар дуслык ассамблеясы үзенең эшен үз дәрәҗәсендә алып барганга, бәлки ул шулайдыр инде. Толерант безнең мөселман халкы бер-берсенә ярдәм итешеп тора. Төрле милләтләр дус, тату аралашып яшибез бит инде. Менә музейга да бик күп киләләр. Һәм инде һәрберсе үзенең милләт культурасын аңлатырга тырыша, менә безгә дә сөйләргә тырыша. Алар һәрберсенең үзләренә күргәзмәдә сорыйлар әле алар. Халыклар дуслыгы ул безнең өчен дә бик мөһим, чөнки без мәгълүм учреждениялар җитәк, мәгълүм учреждениялар бергә эшләүче кешеләр буларак, без моны үзебезнең төп эшчәнлекләребез берсе итеп куябыз. Һәм инде үзебезнең тәрбия сәгатьләрендә дә балаларга толерантлык, халыкларның гореф-гадәтләре, дус булып яшәүләрен алга күрсәтеп, аларда шушы рухталарын тәрбияләргә тырышабыз. Коллегия түгәрәк өстәл артында узды. Рушад Солтанов вәкиллекнең үткән елдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Рус-Маури керәшен милли мәдәни оешмаларының җирлектәге вәкилләре җитәкчеләре Галина Светлякова, Әнисә Изибаева, Галина Романова милләтләр дуслыгының бүгенге көндә дә актуаль булуы хакында сөйләде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.